яңа гына килеп кушылучыларга тагын бер тапкыр искәртәбез. Дуслар, бездә кунакта махсус хәрби операциядән әміне ялга гына кайткан егетебез, Саба егете Ленор Бектимиров, җырчы егетебез дип тә әйтергә кирәк. Әле без узган сәгатьтә аның башкаруында бар да кала дигән җырны да тыңладык. Шуңа күрә Ленор шундый матур җырлыйсың дигән СМСлар бик күп килә. Әле шулай ук якташлар да сәлам әйтәләр, сиңа кайнар сәламнарын җиткәләр. Саба якларыннан, Тимершек авылыннан язалар безгә. Рәхмәт бик зур. Ленор, менә ул барыбер дә рухланып, яңадан яңа җырлар иҗат итәм, ул параллель рәвештә бара дидең. Тик шулай да менә күңел түрендә йөрткән җырлар бармы әле? Менә моны да җырлыйсың килә дигәнең бармы әле? Бар, әле алынган, мин инде шулай ук госпитальдә яткан вакытта бик күп җырлар алдым. Чөнки вакытны нәрсә беләндер үткәрергә кирәк. Хәтта ки инде мин бер общий дәфтәр дип әйтәбез коллектив. Күбрәк бит инде 2009 елдан бeri мин алып баручы булып чыгып киттем мин. Туйлар алып бара башладым. Һәм менә шушы нәрсәне кемдер кабатламас өчен шушы бер дәфтәргә больницада яткан, госпитальдә яткан вакытта мин инде үземә информация тупладым. Бәлки мин әйтәм, мин үземне инде гомумән җырчыга санамыйм. Бәлки минем дигән тамашачыларым җыелып концерт куярга туры килер. Миңа да мин концертымны үзем алып барамын. Икенче төрлерәк стильдә әйтебрәк дип инде шундый Башкаларга охшамаган һәрбер белгән инде башыма килгән идеяларны дәфтәргә язып, минем кырыйда ятучылар инде сорыйды, син нәрсә язасың дип. Мәйтәм шигырь язам дип әйтәм. Аларга бит инде күп әйберне аңлатып утырып булмый. Алар күбесе инде Мәскәүгә шулай Мәскәүдә ятканда танучылар да, танып алучылар да булды. Сөйли башлаган узган сәгатьтә. Онда сугыш кырында даган без инде анда даган Татарстан итләп таныды, башта танытмадым үземне инде. Һәм менә шул Белградка китер алдыннан кеш каранганнан соң инде алар мине танып алдылар инде. Чөнки Озакка якларына килгәнем бар иде, минем Нидилә Госман группасында эшләдем бит мин. Аның белән йөргән, күп җирләрдә йөргә туры килде. Һәм Мәскәүгә кайткач инде күп хайран. Татарстан итләр таныды. Менә син әйтәсең, төрле идеялар килә шулай. Син тумыштан шулаймы, нәселдә бармы сезнең шулай идеялар? Нәселдә идеялар дип, ул инде ничектер белән үзем белән шулай булган кызык хәлләрне әзрәк бит инде үзрәк мин шулай концертларны сөйләп алып барырга яратам. Булган хәл дип әзрәк теге авыл шәкелле. Су кушып дип әйтәбез инде. Әзрәк арттырып аны кызыкландырып инде шундый монологлар язып менә шундыйрак стиль белән минем күз алдыма китерәм, үземнең концертта менә шундый хәл булган иде әле дип инде. Шуннап торып, аны инде моннан берничә элек Данир Сабиров шулай алып барды инде. Мин инде аңа ошатмаган, инде театральләштерелгән дип язып, бер үк рәттән җырлар алып, аны тыңлап, аны аранжировщикларга җибәреп, алар белән киңәшләшеп, минем менә 4 ай вакытым госпитальдә яткан 4 аем шулай үтте дә китте. Ленор, гадәттә госпитальдә ятканда яисә менә шундый авырлык килгәндә кеше төшенкелеккә бирелә. Син иҗат иттем дисең. Менә икесе ничектер туры килмәгән шикелле, үзеңә көч, яшәр өчен көч, туктап калмаска, алга барырга каян көч аласың син? Миңа күп кеше инде башта бер ай тирәседер телефоннарга җавап бирмәдем бер кешегә дә инде. Андан соң инде СМСлар килә башлады, күңелеңне төшермә, төшенкелеккә бирелмә, тигән. Мин ничектер ул турыда уйламадым. Минем хәтта ки йөри алмаган вакытта, ятып торган вакытта да күңелем белән мин ничектер алдагы планнар турында уйлыйдым. Ничектер. Менә кайткач моны төзим, моны эшлим. Һәм инде ничектер концертлар, чыгулар турында. Хәтта ки мин уже Сабан туй турында уйлый башладым. Сабан туйда да чыгыш ясау турында. Әле мин күз алдыма китерәм үземнең йөри алмаганымны ул вакытта инде. Ләкин мин чынлап та сүземдә тордым. Үз аягыңда Сабан туйга кайтып, димәк, чыгыш ясадым. Максат Сабан туйда да чыгыш ясадым. 8 көне Кукмара районында, 9 көне үзебезнең районда, шулай итеп аннан соң Аксап булса да кеше аңлый, башта инде уялдым, китенсендем, халык каршына алай чыгарга. Аннан соң күп дусларым әйтте, син аны уялырга тиеш түгел, син аны күрсәтеп йөрергә тиеш дип. Аннан соң кемгә чыга башладым, концертларга, банкетларга йөри башладым. Ленор, бәлки менә бу сорау хәзер авыррак булыр, әмма тик шулай да. Махсус хәрби операциядә булганда, анда егетләр бер-берсенә ярдәм итә дисәләр дә, идән килгән ярдәм ул инде сүз беләнме, ниндидер җылы әйберләр беләнме, барыбер телефон шалтыратуларымы, ул кешегә бик кирәк. Ират кешегә бигрәк тә ул ничек кенә көчле булмасын, хатын-кызның җылысын ул тоярга тиеш, әйме аның янәшәсендә менә шундый көчле хатын-кыз булырга тиеш. Тик менә кай вакыт хатын-кызларга да бик авыр була.
менә шушы вакытта ирләре, сөйгән ярлары, уллары махсус хәрби операциядә булган хатын-кызларга, әниләргә нәрсә дип әйтер идең менә ирләргә нинди җылы сүз кирәк тә, ул бит бары елыйсың килмәсә дә, елыйсың инде, сагынасың бит инде ул. Менә аларга нәрсә дип әйтер идең? Минем үземнән андый әйбер булмады инде. Мин 7 көнгә бер 10 көндә булай SMS кына яза идем. Мин исән сау, тәртип. Әйне ничектер анда кемгәдер шалтыратып, түзегез, сабыр булыгыз дип. Мин дә ул яктан ничектер корырак та барбыр теге. Андый романтик кеше түгел инде мин. Реалист. Ничек бар шулай инде. Мин һәр вакытта дагы сез теге тыныч җирдә яшисез, исән сау булыгыз. Шуны гына. Инде үзем турында бар тик шул Ходай Тәгаләдән генә сорау. Өйдәгеләр аңлый идем соң. Елый башласалар, яисә берәр сүз әйтә башласалар, миңа моны әйтмәгез, яисә миңа моны әйтегез дигән әңгәмә буламы ул сездә? Юк, алар мине бары чамалы инде, мин ничектер корырак, кырысрак кеше икәнне, хәтта ки инде мин аларга гел әйтәм, минем каршыда алай елап тормагыз. Хәтта ки менә иртә белән чыгып киткәндә дә килмәгез дидем затырган бер кешегә дәген, чөнки минем күрәсем килми, сезнең минем җылап затып калганны дип. Шулай бер дустым мине шулай машинасына утырттылар, алып китте. Алар шулай да инде хитенсенеп кенә капка төбендә басып калдылар инде. Барыбер дә гаилә әгъзалары, ул бит инде синең хатының, әти-әниең, әйме, алар барыбер борчылып торалар бит инде, әйме? Борчылганнар инде. Әйе, менә алар белән элемтәдә торам дисәң дә, алар барыбер ут йотып торалар, алар сине каршы алалар, әйме, сөенә, барыбер дә махсус хәрби операциягә инде син теге үз теләгем белән бардым дисең, тик шулай да, менә кайвакыт шулай күңел төшенкелегенә бирелгән вакытлар буламы? Менә ничек кенә булса да инде синең якыннарың бар да яхшы шикелле сыман күк тоелса да күңел төшенкелегенә биреләсең. Тормыш бит инде ул гел ак баласыдан гына булмый ул. Безгә бит инде тормышның атнаның, ягъни мәсәлән 5 көне ак баласы белән барса, аның 1-2 көне барыбер әзгенә ниндидер авырлыклар чыгып ала. Эш белән дисәң дә, яки кай вакытны кешенең бер ялгыш сүзедәге кәефне төшергән мөмкин. Инде шуңа күрә мин үзем игътибар итмәскә тырышам. Только алга нәрсә генә булса да шулай ук минем шулай үземдә авыр вакытларым булды бик. Мин сынмадым, сыгылмадым. Менә мин инде дух ягыннан да ничектер үземне көчле дип саныйм. Вакыт әйберләргә бу тормышта җыен теге була бит инде. Килде китте әйберләргә игътибар итмәскә кирәк. Юк, игътибар итмәдем. Башта инде барбарса кум. Ул бит инде кеше әйтәләр бит әле, кеше сүзе кеше үтерә дип. Ул чынлап та шулай ул. Аны уйлый башласаң, кеше сүзе. Анда бит инде киткән кешеләрдән дә менә акча өчен китәләр, тегесе бусы нинди генә сүзләр ишеттермиләр бит инде. Аларга бит инде андагы хәлне күпме генә сөйләп утырсаң да аңлатып бетереп булмый. Иң мөһиме лучше барып күрергә. Менә шулай, шуңа күрә мин бер әйбер сөйләмим дигән, бер кешегә дигән сөйләргә яратмыйм да, без ничек кенә сөйләсәк тә аны аңлап бетереп булмый. Шуңа күрә лучше үз алларына сөйләп бирсеннәр дим дә, шул. Аннан һәрбер кешенең үз тормышы бит инде, үз тормыш юлы үзенчә кабул итә, һәрбер кеше үзенчә. Һәм менә мәсәлән, егетләр безне тыңлыйлардыр инде, алар кайберләр инде сине ишетеп, о, менә ничек икән, акча эшләп була икән дип тә уйлыйлардыр. Бәлки кайберәүләрендә менә шуннан да ватанпәрвәрлек хисе бардыр. Менә син егетләргә нәрсә дип мөрәҗәгать итәр идең? Менә син үзең махсус хәрби операциягә үз теләгең белән барган егет буларак. Мобилизация башлануы минем әйткәнсем булды. Бердән булырга кирәк. Әйтәләр бит, ил өстенә килгән кайгы, аның ул җырларда да җырлана. Шул вакытта Айрым кайгы түгел. Ил өстенә килгән кайгы, менә шундый ничектер Герман ки җырында бар бу. Мин шын күңелдән әйтәм, мин инде аны халыкка инде дәлилләп тормыйм. Мин шуның өчен киттем дип, мине якын дусларым белә. Нәрсә өчен киткәнне, минем инде кеше икәнне дә белә. Без бердән булганда гына бөтен әйберне җиңеп була.